хатын кызның төп бурычы ул әлбәттә гаиләне тәмле ашлар, камлы ризыклары белән сыйлау. Безнең гаилә дә искәрмә түгел. Мин инде кыз баланың әнисе буларак, үзем дә баламны нәкъ шундый ук рухта тәрбияләргә тырышам, аңа үземнең белгәннәремне тапшырасым килә. Бик еш кына без үзебездә шундый мастер-классларга йөрибез һәм бүген дә шундыйларның берсенә юнәлербез. Эфирда балам багалмам тапшыруы һәм аның алып баручылары мин Рәмзия һәм минем кызым Сәйдә. Менә инде без ул япкычларыбызны киеп, ашарга пешерү серләренә төшенергә дип әзерләндек. Бу эшкә безне бүген өйрәтәчәк Ралия. Сәлам, Ралия. Сәлам, Рәмзия. Сәлам, Сәйдә. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Ралия, без бүген нәрсә пешерәчәкбез икән сезнең белән? Без бүген сезнең белән бергәләшеп, Түбәтәй хәлә ресторанында татар халкының милли ризыгы эшпишмак пешерергә өйрәнәчәкбез. Бик әйбәт, бу ризыкны без бик яратабыз. Тизрәк инде минем бу эшкә Сәйдәне дә өйрәтәсе килә. Нәрсәдән башлыйбыз икән эшне? Безнең эшпишмак пешерү ысулы 2 өлештән тора. Беренчесе без аның камырын ясыйбыз һәм эшлегенен ясауга кирешәчәкбез. Күргәнегезчә, бүген безнең камырлар инде әзер, ләкин шулай да мин сезгә аның составын сөйләп китәсем килә. Безнең камыр ясала судан, тоз, йомырка һәм коймак салына. Инде эшлегенә килгәндә, безнең анда бәрәңге, ит, суган һәм тәмәткечләрдән тоз, борыч салына. Башлыйбыз Сәйдә. Әйдә, кызым, синең яраткан эшеңә. Эшпишмак ясар өчен без башта үзебезнең эшләү урын әзерлибез. Безгә аның өчен ун кирәк һәм без тактабызны, уклавыбызны җыя торган әйберебезне онларга тигешбез. Әйдә бергәләшеп. Әйдә онлыйбыз. Шулай онны алабыз. Монда сибеп куябыз. Сибеп куяйды. Калак белән, әйдә калак белән салалайса. Күп итмешче генә сал монда. Аннары җәеп куябыз булай итеп, яме? Менә шулай. Хәзер һәм шулай уклауны да. Чөнки безнең эшпишмагыбызның камыры ябышмасын өчен, менә онлап куябыз. Әкрен генә шулай уклаубызны да онларга тигешбез. Опа да онлый кызым. Өйрәнәбез хәзер эшпишмак әзерләдек. Һәм мин сезгә менә камырлар бирәм шунда. Мә кызым, булды бу камыр сиңа. Эшпишмакны формага кертер өчен, эшпишмак формасына кертер өчен без башта түгәрәк җәяргә тиешбез. Уклауга хәтле менә без үлчебезне алабыз да һәм аңа әзгенә генә шулай басабыз. Кызым, менә шулай итеп басыйк әле, апа ничек итә? Шулай Апага кара әле. Үлчебездән басканда безнең анда түгәрәк формасы барлык килә. Менә шулай. Һәм менә уклаубызны молодец. Һәм менә уклаубызны алабыз да һәм булды кызым. Аны җитеп тора пока. Давай әзгенә генә. Менә синең колагың кызым, менә колагың. Шушысын саласың. Әзгенә сал, яме? Иң яраткан эшең ул безнең ун салу. Пешергәне булганы. Пешергәне бар. Салдың, булды кызым. Күп салсаң, камыр Сәйдә кырып китәргә дә мөмкин. Җибәрим әле. Белмичә салмый торгандыр. Булды, онны алып куеп кызым, шәшереп китмәсен. Алабыз да әкертен генә түгәрәк җәябез. Әйдә кызым. Һәм безнең түгәрәгебез матур килеп чыксын өчен аны уң яклап, сул яклап борып торырга кирәк булачак. Әйдә тәгәрәтәбез. Килеп чыгамы, буламы? Булырга тиеш, кызым, күп ун салырга ярамый, яме? Ралия, шуны да сорап китәсем килә. Белүемчә, сезнең Түбәтәй хәләл ресторанында әле мастер-классларда үткәрелә бугай. Шул турыда да сөйләп китегез әле.
Әйе, біздің әр ялқының яқшанбы күнлерінде біздің балалар үшін ертеңгі сағат 10-нарда балалар үшін мастер-класслар өткеребіз. Мастер-класслар біздің бик көп түрлі. Біз балаларның қысты бойлар, пилмәнләр, іш пішмақлар, ілішлер, бәлішлер һәм бик көп түрлерге ясарға үйретеміз. Біздің балалар бик тілеп ерилер, балалардан қала, хәтта біздің зурағырақ алалар да келе ерилер. Һәм шулай біздің Казан қонакларыбыз, туристлар да бик тілеп ерилер. Сәйдә инде бик тырышып, камыр тәгәрәткән арада безнең инде үзебезнең психолог Алсу Тәҗиевадан да сорап китәсе килә. Менә баланы ничә яшьтән шушындый ашарга пешерү серләренә өйрәтү кирәк икән. Баланы аш-су пешерергә сез бик яшьли өйрәтә аласыз. Башта сез ашарга пешергәндә ул яныгызда утырсын, карап утырсын. Аннан соң инде әкренләп аңа камыр кисәге бирегез, он салып бирегез. Ул шулар белән уйнап утырып, әкренләп ашарга пешерү процессына кушыла башлый. 2-3 яшьтә бала һәр нәрсәне дәген уен аша бик җайлы өйрәнә. Шуңа күрә ашарга пешерүне дәген уен аша өйрәтсәгез, ул аны җиңел итеп кабул итәчәк. Шуңа күрә, әгәр дә сезнең баланы, мәсәлән, савыт-саба юырга өйрәтәсегез килә икән, ниндидер әкияттәге герой булып, кызыклы тарих сөйләгез. Һәм инде балагызга савыт-саба юуны аңа махсус бирем итеп тапшырыгыз. Һәм инде бала шушындый тарих аша бу өйрәнүне җиңел итеп кабул итәчәк. Күп кенәниләр кызганычка каршы балаларын кухняга кертмиләр. Алар анда булган тәртипне бозырлар дип куркалар. Әмма дә ләкин 1-2 яшьлек баланы сез аш-су бүлмәсенә кертеп, аңа анда камыр кисәге биреп, сезгә ашарга пешергәндә булышсын, тәртипкә карамыйча булышсын дисәгез, алга таба инде бала пешерергә дә яратачак һәм бу эшне әйбәт беләчәк. Җәймә безне без җәй бетердек. Түгәрәк формасына килде, Сәйдәнеккә. Һәм әйдәгез эшлеген ясауга керешик. Безнең шулай ук эшлек инде әзер, ит һәм бәрәңге безнең вак иттереп, дүрт пешмәк формасында туралган кирәк һәм шулай ук суганы да бик вак кына турыйбыз. Әйдәгез тәмкечләрне салыйк. Суга. Тоз бириш. Кызым, менә бунысын салабыз хәзер. Һәм биришен дә шулай салабыз үзебез. Карап. Һәм колаклар белән болгатабыз. Хәзер ит сала башлыйбыз, кызым, яме? Һәм шулай эшлегенә килгәндә, безнең ашпешмагыбыз тәмлерәк, русча әйткәндә сочныйрак булсын өчен, бульоннырак булсын өчен без анда шулай май да салабыз. Мен анда күргәнебезчә май салынган, алай ул безнең тәмлерәк һәм сочныйрак була. Салабызмы? Итне хәзер алабыз. Хәзер ашыкмай, яме? Киреп тора. Аха. Булды. Менә шунда уртага салабыз. Әйдә тагын. Тагын тукта, кызым, сирәк тагын салдык, яме? Салып бетерәбез. Хәзер опа. Салып бетерәбез моны. Әйе? Ул безнең бер ашпешмакка. Опа. Кызым, кырыйны алып сал әле. Әгәр дә кичкәрәк булса, салмасагыз да үзегезгә. Аха. Тукта, кызым, тукта, әле бикләргә апа өйрәтмәде. Тукта, ашыкма, хәзер ябышмый башлый, кызым, яме? Әз генә салып, кызым, алайса. Мә. Инде хәсәйде сала. Молодец, булды, әйдәм. Һәм иң кызык вакытына килеп җиттек дисәк дә була. Хәзер Апаны карыйбыз башта, ашыкма. ашпешмакка форма бирәбез. Аның өчен безгә сул як һәм уң якны шай үзәккә китерәбез. Менә белән тотабыз. Икенче кулдан килгәндә аның шәйтеп кырыйларын, бортикларын дигәндә берсенә берсен ябыштырырга кирәк булачак. Сәйдә гомер буе ашпешмак пешергән шикелле, инде дөрес формаларда куллансагыз ярый. Ябыштырганда аның шай искәрәк озын иттереп күтәрергә кирәк. Чөнки без анарга бизәкләрдә бирәчәкбез. Тырышыгыз тигез ясарга. Бик калын булды.
Әти ашый торган булды безнең эш пишмак. Булдымы? Булдымы? Дөресме? Апаныкы да шулаймы? Шиметеп чыктык. Чыктык. Һәм без хәзер эш пишмагыбызга бизәк бирәчәкбез. Бизәкләрне бик күп төрле ысуллар белән ясыйлар. Һәм менә безнең бер ясау ысулы булып, безгә аның өчен имән бармак һәм баш бармакны алып, Тукташыкма. имән бармакны шиметеп барган кебек эшләргә кирәк була камырдан. Менә Әйдә апаны карыйм. Әйе, әйе. имән бармак алабыз һәм баш бармакны. Кызым кара апа ничек итә? Кара апа ничек итә? Менә имән бармакны шиметеп барабыз баш бармак белән һәм аңа бизәк бирәбез. Без алай итә алмасак, Итә алмасак, үзегезнең белгән, үзегезнең белгән бизәгегезне куя аласыз. Ишибез Әмин. хәзер тукта. Үзебезнең Безнең эш пишмагыбыз әзер. Хәзер инде без үзебезнең эш пишмагыбызны мишкә тыгып җибәрәчәкбез 180 градуста 30-35 минутларга. Кызым, безнең эш пишмагыбыз әзер. Әйдә апага бирик. Мишкә тыгабыз. Хәзер без аны пешерергә апа мишкә тыгып җибәрә. Бир апага, кызым. Рәхмәт. Эш пишмагыбызны мишкә озатыр алдыннан менә әтиләр сәхифәсенә дә тукталып китәсе килә. Мин инде үзем әни кеше буларак кыз баланың, әлбәттә инде кызымның шушындый ашарга пешерү серләренә төшенүенә бик шатмын. Сорап китәсе килә әтиләребездән, алар да кичкенә вакытта бәлки инде үзләре дә ашарга пешергәннәрдер, үзләренең балаларына ниндирәк киңәшләр бирәләр икән. Әтиләр сәхифәсе. Benim şahsi fikrimce ир кеше аш-су бөлмәсендә эш тота белергә тиеш. Безне яшь вакытта шулай дип өйрәттеләр. Этика һәм гаилә тормышы психологиясе дигән дәресләр укыдык без Совет заманында. Менә шуның бер өлеше ашау-эчүгә багышланган иде һәм менә шунда аңлаттылар. Әле дә хәтерлим, безнең укытучыбыз әйтә иде, менә ирләр әгәр дә өйгә кайтып диванга кырын ята икән, хатын кайчан кайта, ашарга кайчан пешерә дип көтеп ята икән, менә бу типичный татарин дигән әйбер була дип. Әлбәттә, бу инде Совет заманындагы фикер, ләкин андан индидер рациональ бер урлык бар. Шуннан да шулай. Безнең гаиләдә дә шулай, кем иртәрәк кайта, ул пешерә инде. Чөнки әгәр дә син әле хатынның кайтканын көтсәң, ул кайчан кайта да кайчан бәрәңгесен кыра, кайчан ашарга пешә, анда инде ашказаны соклары үзенең эшен эшләгән була. Менә шуңа күрә дә мин яшьтән үк шул эшкә күнектем, үземдә әзерлим, хәстәрләй алам, һәм дә малайлар да менә кичкенәдән үк сабый чактан ук шуны күреп үстеләр. Алар безнең янда, без аларны әкрен-әкрен генә, улым әйдә бәрәңге чистартып ашып җибәр әле, улым әйдә менә суган турап җибәр әле, я булмаса салат ясап җибәр әле, менә шулай итеп вак-вак үзенең хәленнән килергә эшләрне алар эшли. Һәм хәзер инде менә кичкенә улыбыз ихтыярга 14 яшь тулды, ул инде үзлегеннән хәзер бәрәңге кыздыра ала. Кайбер балалар бар бит әле, алар аннан олорак яшьтә булса да 18-ге җитсә дә чәй дә куеп эчә алмый, мин аларны да беләм. Менә моңа инде без үзенә күрә горурланабыз да, һәм алга таба да нәрсәләрдер пешерергә, әниләре бигрәк тә әйтә инде аларның, менә бәрәңгене менә шулай саркытырга, токмаш пешергәндә менә булайрак дип, шундый хатын-кыз хикмәтләрен үзләре генә белә торган әйберләрне өйрәтәләр. Менә шулай итеп, гаилә эчендә тәрбия процессында бала аларны да алырга тиеш дип саныйм. Һәм бүгенге заманда бу бигрәк тә мөһим, чөнки барыбызга да вакыт җитми, бөтенебез дә ашыга һәм сәламәтлек тә бик зур байлык, аны да кайгыртырга кирәк. Биредә әти-әниләр өчен иң сөендергәне ул әлбәттә инде балалар өчен уен мәйданчыгының булуы. Безнең эш пишмакларыбыз пешкән арада сәйдәбез рәхәтләнеп уйный.
яшь пишмакларыбыз хуш ис биркеп пишеп чыктылар. Ралия, тагын бер кат бик зур рәхмәт сезгә. Шушындай искиткеч мастер-класс өчен без бүген рәхәтләнеп эшләдек, пешердек. Зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт, безгә кунак булганып килгәнегез өчен, катнашканыгыз өчен һәм булышканыгыз өчен. Зур рәхмәт. Ә инде дуслар, без бүген ничек кенә тыныч атмосферада эшләсәк тә, өйдә һәр вакытта да алай булмый. Инде әти-әниләренең пешергәнен күреп, балалар да үзләре бик теләп пешерергә тырышалар һәм шундый очракта булырга мөмкин, гаиләдә әти-әни күрмәгәндә бала шыпырт кына аш бүлмәсенә чыгып, онларны чәчеп, табак савытны урыннарыннан кузгатып, үзе ашарга пешергән очракта әти-әни шундый көтелмәгән сюрприздан нишләргә тиеш икән? Баланы ачуланыргамы, яисә киресенчә мактаргамы? Психологыбыз Алсу Тәҗиевадан киңәшләр тыңлыйбыз. Бала ризык пешергән моментта аш-су бүлмәсен пешератып бетерсә, яки аның пешергән әйберсе тәмсезрәк чыкса, акыллы әни әлбәттә инде "И балам, тырышканың өчен рәхмәт. Алга таба яхшырак та чыгыр" дип баласын мактарга тиеш. Ә инде пешерак аш-су бүлмәсен әйдә әтиң кайтканчы кухнябызны ялт итеп куйык дип бергә җыештырырга мөмкин. Минем шәхси фикеремчә, баланы ашарга пешергә өйрәткәндә баланың малаймы, кызмы икәне мөһим түгел. Чөнки бала өчен ашарга пешерү ул уен. Һәм уен аша без баланы бөтен нәрсәгә дә өйрәтә алабыз. Һәм онытмагыз, иң яхшы пешекчеләр ул ир кешеләр. Камыр белән маташкан балага карап, аның яхшы пешекче булуын яки гениаль инженер булуы булмагын алдан ук әйтеп булмый. Бала шушы хезмәт аша эшкә өйрәнә. Һәм бу инде әлбәттә алга таба яхшы нәтиҗәләргә китерәчәк. Без бүген рәхәтләнеп эшләдек һәм шуңа күрә тәмле итеп сыйланабыз да. Мин инде кыз баланың әнисе буларак шуны әйтәсем килә. Мин бик яратам кызымның менә шушылай безнең белән бергә ашарга пешерүен һәм төрле эшләрдә безгә һәр вакыт булышуын. Инде кыз бала әлбәттә аш-суга оста булырга тиеш. Хөрмәтле тамашачылар, сез дә үзегезнең балаларыгыз белән өйдә ешрак шөгыльләнегез, ешрак ашарга пешерегез һәм менә шушындай мастер-классларга йөрегез дип киңәш бирә алабыз. Шуның белән балам багалмам тапшыруы сезнең белән бүгенгә сау булаша. Аның алып барышлары мин Рәмзия Валиева һәм минем кызым Сәйдә булдык. Пока-пока.